Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Менә ниһаять 3нче Җәлил укулары бәйгесе дә инде ахырына якынлашып килә. 3нче тапкыр сезгә бәя бирү бу инде минем өчен бик зур хөрмәт һәм бик зур җаваплылык, бик авыр эш бу. Ләкин шулай да 3нче ел рәттән без бу эшне башкарып киләбез һәм күзәтүләргә караганда шатландырган әйберләр дә бар, борчыган нәрсәләр дә бар. Шатландырганы ул әлбәттә быелгы бәйгегә килгәндә ул инде яшь чикләве булмау, хәзер бит инде 26 яшьтән өлкәнрәкләргә дә катнашырга ярый һәм шушы яшь категориясендә өлкән апаларның, өлкән абыйларның катнашуы безне бик куандырды. Элек инде балалар теләп катнаша, балалар бик күп дип куансак, хәзер инде өлкәннәр катнаша дип куанабыз, чөнки балаларны инде аны тәрбиячеләр, укытучылар мәҗбүриләп тә катнаштырырга мөмкиннәр, ә менә олы кешене инде мәҗбүриләп булмый, ул теләсә катнаша, теләмәсә катнашмый да, яздырмый да, сөйләмий да, укымый да. Шунысы куандыра. Ләкин менә материал сайлауга килгәндә балаларга артык авыр материал бирәләр. Өлкәннәр, кайбер апалар менә ромашкаларны сөйли. Яшь категориясына туры килеп бетми торган материал сайлап алу ничектер сәер һәм отышлы түгел. Шуңа күрә материал сайлаганда яхшылап уйлап бетерсәгез иде. Бер үк төрле шигырьләр кабатлана, шунысы борчый. Һәм әлбәттә иң борчыган нәрсә ул балаларның кыланып сөйләве. Өлкән категорияга күчкәндә шактый табигыйлык сизелә, чөнки олы кешене инде башка кеше күрәсең өйрәтми укытучылар, тәрбиячеләр, ул ничек тоя шулай сөйли. Ә кичкенә яшьтәге балалар, алар кыланып, кулларны артык уйнатып, менә кояш чыкты, үлән, яңгыр ява башлады дип артык уйнау бик үк отышлы түгел. Бу игътибарны читкә юнәлтә һәм шигырьнең мәгънәсе, сүзнең мәгънәсе, подтексты югала. Аннан соң баланы бәлки өйрәтергә дә кирәкмидер. Әгәр дә инде өйрәтергә алынасыз икән, бер төрле мәгънә, ягъни подтекст тәкъдим итсәгез балага, әгәр дә ул аны үзенеке итеп бетерә алмый икән, башка мәгънә салырга мөмкин, башка мәгънә тәкъдим итәргә мөмкин балага. Берничә вариант тәкъдим итсәгез, ул үзенә уңайлы булган, үзенә аңлашылган, үзен табигый хис иткән, ирекле хис иткән бер вариантны сайлап алыр. Нәрсә турында әйтәм? Мәсәлән, күршеләр шигырен бик еш сөйлиләр. Анда шундый юллар бар. Хәзер инде кәбестәмне ташладым һәм күршемә үч итеп бүре асрый башладым. Ул бүрене инде ничек кенә әйтмиләр. Бик күп кеше аны уйнатып инде бүре ниндидер усал җанвар булгач, бүре асрый башладым дип тә әйтәләр. Бәлки анда сарказм өстәргәдер. Хәзер инде кәбестәмне ташладым һәм күршемә үч итеп бүре асрый башладым. Менә күршем моңа ни әйтер икән? Мин дә аны кызык итим әле дигән мәгънә, менә шундый подтекст салырга мөмкин. Шулай бит? Шуңа күрә без балага мондый мәгънәдә әйтеп кара дип өйрәтергә була. Аны үзенеке итеп, табигый итеп бетерә алмый икән, икенче төрле мәгънә. Мондый жест тәкъдим итәсез икән, әгәр дә ул аны робот кебек эшли икән, үзенеке итеп бетерә алмый икән, алып ташлагыз ул әйберләрне. Ул куйган максатлардан баш тартыгыз. Һәм бала үзе ничек тоя, шулай сөйләсен. Һәм барсы да әйбәт булачак. Кичкенәләргә дә, өлкәннәргә дә катнашканыгыз өчен рәхмәт. Тәрбиячеләргә, укытучыларга, әти-әниләргә, гомумән милләтебезгә, телебезгә, иҗатка, әдәбиятка, матур әдәбиятка битараф булмаучыларга бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.